Muhterem cemaat, вағазымның башында бүгінгі теманы аңлау жеңілірек болсын үшін бір бик гади мисал кетіріп кетесім келе. Бізні бір түркім халықны, кішілерні туннеллер, коридорлар арқылы бір зур бинаға алып кіріп кеттілер. Туннеллерде, коридорларда ишекләр ачыла, күрәбез, бүлмәләр бар. Ләкин бер генә тәрәзәдә юк. Без керәбез лампочкалар аркылы. Алып керәләр, керәбез, бик узак кердек. Ләкин кергәндә бу коридорларда, бүлмәләрдә күрәбез бар шукырларда. Ниндидер бар суларда, біз аның білмейбіз төбендә нәрсә икәнен. Ниндидер тимерләр бар, біз аларның арасыннан үтеп чыгабыз, ләкин керәбез эшкә. Керәбез авырлыклар белән. Һәм бик узак кергәннән соң бу бина эшенә ут сүнә. Һәм без калабыз дөм караңгыда. Берәйбер күренми. Һәм карар кылына кире чыгырга. Чөнки караңгылыкта калып булмый, безгә кире чыгырга кирәк. Юл күренми, чөнки дөм караңгы. Кире чыгасы бар, без кергәндә күрдек, монда бар шукырларда. Бар ниндидер сулыклар, без белмибез, чиста сумы ул, кислотамы анда. Без аларны әйләндереп алып керделәр. Тимер өемнәре аркылы да без чыктык. Ләкин хәзер кире чыгара кирәк, шуннан дөм караңгыда. Әгәр безгә әйтсәләр, мөмкинлек бар, кулыгызга бер әйбер алырга. Есть возможность ниндидер предметны кулыгызга алырга дисәләр, әлбәттә, иң беренче безнең уебызга нәрсә килә, бу әлбәттә ясалма ут. Фонарь. Чөнки безгә кирәк яктылык чыганагы, кирәк нур караңгыда күрү өчен. Чөнки без беләбез, әле безнең юлыбызда хәзер бар авырлыклар. Нәрсә аркылы безгә үтергә кирәк? Biz әйттек, Раббыбыз безне бу дөньяга китерде дидек. Һәм шушы дөньяның караңгылыгыннан яктылыкка чыгу өчен шул караңгылыкта, яктылыкка чыккан вакытта бәрелеп, сугылып, имгәнеп, үз-үзебезгә зыян салмас өчен безгә Коръәни Кәримне бүләк итеп бирде дидек. Һәм шул Коръәнне сөекле пәйгамбәребезгә иңдерә башлаганда да иң беренче кәлимә сүз, иң беренче аятның башы күбегез белә. Иқра бисми раббикаллази халақ. Укы, яралтучы Раббыңның исеме белән. Сине халык итеп яралткан Раббыңның исеме белән укы диде Раббыбыз. Иң беренче буйрык. Ничек уйлыйсыз? Кайчан һәр аят бик зур хикмәткә ия. Раббыбызның һәр бер аяты безнең өчен бик зур хикмәткә ия булганда, иң беренче килгән сүз, иң беренче килгән буйрык Раббыбыздан нинди зур хикмәткә ия булырга мөмкин. Гомумән безнең тормышыбыз өчен, безнең үзебез, безнең балаларыбыз, якыннарыбыз, безнең җәмгыятебез өчен һәм гомумән бүтән кешелек өчен нинди хикмәткә ия бу буйрык. Укыгыз, гыйлем алыгыз, өйрәнегез башта. Коръәндә Раббыбыз безнең өстебезгә җәмәгать күп бурычлар куя, ләкин буларның башында иң беренче гыйлем алу. Гыйлем алу тора. Телибез икән караңгылыктан кутылырга, безгә нур кирәк. Чөнки караңгылыкта адашу бик җиңел.
Караңгылыкта сез беләсез бер шомлык бар. Караңгыда адашу җиңел. Әле караңгылыкта безне адашырга теләүче көчләр бар. Караңгылыкта калырга тырышу булырга тиеш түгел безнең максат. Караңгылыктан кутылу. Гыйлем, динебез турында мәгълүмат бу безнең кулыбыздагы фонарь. Ул фонарьны билә безгә Раббыбыз. Безнең кулыбызга туттыра. Галак сүрәсенең 5-нче аятында Раббыбыз әйтә: "Галламал инсана ма лам я'лам". Аллаһ кешегә белмәгән нәрсәләрен өйрәтүче. Кешегә белмәгән нәрсәләрен өйрәтүче. Ничек? Ишетү, күрү һәм аңлау кебек сәләтләр биреп, һәм аятлар иңдерү белән далилләр биреп, чөнки Раббыбыз Адам алейхиссаламга да фәрештәләр белмәгән мәгълүматларны, фәрештәләр белмәгән гыйлемне өйрәтте. Аллаһ гыйлемләндерүче әгәр дә теләсә, "Калла иннал инсана ла ят'a". Юк, кеше шиктән ашады. Аллаһ сине шул гыйлем белән чыгармакчы була хәерле урынга, ләкин кеше моны калдыра. Кирәк түгел ди. Төп сорау ни өчен? Ни өчен кеше кирәк түгел ди? Ни өчен кеше калдыра бу нигъмәтне? Караңгыдан чыгу өчен кулына тоттырган фонарьдан баш тарта. Аллаһ үзе җавап бирә бу сорауга. 7-нче аятта Әл-Галак сүрәсендә, чөнки ул үзен Аллаһка һәм иманга мохтаҗ түгел дип саный ди. Чөнки бу кеше үзен ди мохтаҗ түгел дип саный ди Аллаһка һәм иманга. Мин үзем беләм. Өйрәтмәгез мине. Минем 2 югары белемем бар. Сез үзегез намаз укып гынах кылып йөрисез. Мин ул әкиятләргә ышанмыйм. Күпме кешедән чыкты бу җөмләләр. Күпме кеше китте шул юлдан, шул диннән, һәм чыга алмады яктылыкка. Кайчан Раббыбыз тели бәндәләренә җиңеллекне һәм әйтә: "Укы, шуның белән кутыласың, мин сиңа чыгу юлын күрсәтәм". Әнә тегендә фонарь тоткан кешеләр басып тора. Бар алар янына. Бар алар янына, алардан сора, алар сиңа бирәләр. Укыталар, өйрәтәләр, мәдрәсәләр ачык, мәчетләр ачык, дәресләр бара. Ләкин кешенең булардан баш тартуын Раббыбыз әйтә. Ул үзен моңа кытылуга мохтаҗ түгел дип саный ди. Ул ди үзен мохтаҗ түгел дип саный ди. Ярар санады. Ярар мохтаҗ түгел дип санады ди, ләкин кытылсаң да, гыйлем алып кытылсаң да, адашсаң да, үзеңнең бүләгеңне һәм җәзаңны алганчы бәрбер Раббың каршысына басасың бар. Чөнки Аллаһ әле бу теманы дәвам итеп 8-нче аятта әйтә: "Инна иля раббика руҗа". Һич шиксез кайту синең Раббыңа булачак ди. Шик булырга тиеш түгел. Бәрбер кайтасың Раббың каршына. Барыбер җәмәгать, Аллаһ сакласын, ул уйлардан һәрберебезне кемдер саны икән, бу миңа кирәк түгел дип, мохтаҗлык күрми икән Аллаһның динен өйрәнүдә, кайту бәрбер Аллаһка. Фонарь тотучылар кемнәр артыннан без калган караңгылыктан чыгарга була? Бу безнең, әлбәттә, галимнәребез. Бу безнең остазлар, укытучылар, кемнәр безгә хәреф өйрәтә, кемнәр акыйда фәнен, фикъ фәненең нечкәлекләрен өйрәтәләр. Әлбәттә, Аллаһ Раббыбыз аларның һәрберсеннән разый булса иде. Шул ук теманы дәвам итеп, Аллаһ Раббыбыз Әз-Зумар сүрәсендә, Раббыбыз тагын бер аятта, 9-нчы аятта безгә, үзебезгә уйларга куша. Әйтти, белгән кешеләр белән белмәгән кешеләр тиң була аламы ди? Әллә алар тигезме ди, белүчеләр һәм белмәүчеләр? Дөм караңгы тормыш коридорларыннан барганда, кайда адым сайын бер бәла сагалап торганда, кулында ут, яктылык чыганагы булган кеше белән кулында бер нурда булмаган кеше бер тигез була аламы ди? Разве они равны ди? Әлбәттә юк.
Әлбәттә юк. Безнең сөекле пәйгамбәребез дә үзенең хәдисләрендә кат-кат гыйлем алу, динебезне өйрәнүнең әһәмияте, зарурилыгы, кирәклеге турында безне кисәтте. Белемгә омтылу, белем алу һәр мөселманның бурычы диде. Ә җәмәгать бурычны кайтарырга кирәк. Әгәр дә ул безнең бурыч икән, без ул бурыч белән китергә тиеш түгел. Без бурычны кайтарырга тиеш. Бурыч белән китергә ярамый. Дини гыйлем алуның әһәмиятен менә бүген шундый бер караганда гади мисал белән карап китсәк тә, чынлыкта төбенә төшеп карасак, Аллаһның гыйлеме, безнең динебез, ул чынлыкта да безнең өчен ул нур. Ул яктылык менә бу дөньяда без күрмәгән караңгылыктан чыгу өчен. Ләкин күбебез моны калдыра. Калдыру бер. Әле фонарь тотып чыгып бара торучыларны кулларында дөм караңгыда бер нәрсә булмаганнар, сез дөрес якка бармыйсыз диле. Ул сез адашучылар диле. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәрберебезгә дә үзенең динен без күпме генә өйрәнсәк тә, күпме генә белсәк тә, бу безнең өчен тукталырга максат түгел. Безнең максатыбыз булырга тиеш. Пәйгамбәребез әйтте: бишектән ләхеткә гыйлем алыгыз диде. Шуңа күрә без үлгәнче җәмәгать үзебезнең динебезне дә, Коръәнебезне дә, безнең юлыбызны да, гомумән безнең тормышыбызны кая без барабыз? Ничек барабыз? Ничек без кайтабыз Аллаһ Раббыбыз каршына? Без моны белергә тиеш. Без өйрәнергә тиеш. Гыйлем безнең өчен нур булып, шул нур белән без үзебезне нурландырып, шул нур безгә файда китереп, шул нур белән без туганнарыбызны, якыннарыбызны нурландырып, җәмәгатебезне нурландырып, bütün кешелекне нурландырырга Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп итсә иде. Һәм шушы нур, шушы гыйлем файдалы булып, ахыр чиктә Аллаһның җәннәтенә, яктылыкка чыгарга безнең өчен бер зур мөмкинлек булса иде.